матур традицияны бүген дә дәвам итәбез. Кеше тормышында мөһим вакыйгалар шактый булса да, паспорт алу аеруча истә кала торгандыр. Чөнки нәкъ шушы мизгелдән сез үзегезне тулы хокуклы Россия гражданин итеп хис итә башлыйсыз. Без сезне әлеге вакыйга белән чын күңелдән котлыйбыз. Әлеге истәлекле вакыйга белән котлау өчен сүзне Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннехановка бирәбез. Рәхим итегез. Шудан әтиен өчен иң кадерле сез һәм инде сезнең өчен бирелә таныклык. Шул таныклык белән сез шушы 14 яшькә хәтле дөресен әйтергә кирәк. Бала булып йөрисез. Инде менә 14 яшьтә инде сез үзегезнең паспортыгыз һәм инде сез уже гражданин дип әйтергә кирәк. Инде үзегезнең өчен җаваплык барлыкка килә. Бу бик зур көн. Яны аннан соң инде үзенең гомер буе бу синең документың. Шуның өчен сезне тәбриклим. Мондый зур тантаналы көн белән. Ну и кадерен белергә беренчедән әтиянинең үзегезнең һәм инде Selam. İki halleriniz? Keyifler heybet mi? Bugün bik matur gün. Bik zor gün. Hem elbette менә шул инициатива Сабада булган инициатива безнең Саба районы ул инновацион район шулай бит. Моннан башланган күп кенә әйбер. Аннары теге подход, норма итеп санала башлый республикабызда. Үсәр өчен, тәрбия алу өчен, белем алу өчен менә дигән шартлар кешене әлбәттә мөхит тәрбияли. Әлбәттә монда көчле белем дә булыр, киләчәктә. Һәм монда да теге мин очрашу форматында, неформаль форматта планлаштырылган чарага килдем. Шуңа күрә теге яшьләрчә заманча булсын өчен, бер дулкында булыр өчен теге футболкада ничектер шулай костюмсыз хәтта килдем. Монда сездә заманча. Сез һәрвакыт заманча. Ләкин тәртип дигән әйбер бар. Һәм әлбәттә бу минем өчен зур шундый дәрәҗә, шул чарада катнашу. Чөнки бу очрашу гына түгел, фикер алышу гына түгел. Бу чыннан да зур рәсми һәм тантаналы чара. Ул паспорт. Сезгә паспорт бирелә. Бу зур көн. Сез аны әлбәттә искә төшерсез дә һәм шул көн символ булып кына түгел, ул сезгә көч биреп торсын. Кем бүген паспорт ала, сезне котлыйбыз аеруча, һәм башкалар ул иң-иңнәредер. Мин шулай уйлыйм. Чөнки шул илек алырга бөтенләй. Ләкин шул вакытта ул җаваплылыкта. Паспорт алдыгыз, ул өстәмә җаваплылык. Шуңа күрә бергә булыйк, бердәм булыйк, бер хәрәкәттә булыйк. Һәм үзебез Саба районын, туган җирне үстереп, Татарстаныбызда зурлык һәм илебездә матур була ала берсе. Рәхмәт. Bir, iki, üç. Татарстан супергуд. 5, 6, 7, 8. Рәхим итегез. Рәхмәт бик. Хәзер инде сәхнәбез түренә паспорт алучы укучыларны чакырабыз. Рәхим итегез. Менә алар Гайнуллин Алмаз Маратович. Сәлам бирдек барызга да. Кәйфләр күтәренкеме? Паспорт бар. Ярты залда. Кемнең паспорты юк әле, кулыгызны күтәрегез. Нормаль. Ошадымы сезгә тантана? Шунда да хәзер билге бар, Саба билгесе. Йөрәктә генә түгел, хәзер тагылган күлмәктә дә. Сездә дә булыр, Алла бирсә. Иң мөһиме ул әлбәттә
булдырылган мөмкинлекләрне куллана белү. Без әйтәбез, Татарстан территория возможностей. Возможностей много, но надо уметь их видеть, аларны күрә белергә кирәк. Шулай бит? Чтобы создаваемые возможности становились возможностями, которые мы используем. Вот, движение первых — это про это. Про то, чтобы везде, где есть подростки, дети, молодежь, везде уметь видеть возможности. Мында Аллага шүкір сабада кіші заманша инфраструктура да бар, әйеме? Спорт яғынан да, мәдәният яғынан да, қоя қарасаң да мөмкинлекләр бар. Ләкин менә шын мөмкинлек һәм шул булдырылган инфраструктураны аны яши торган, тере инфраструктура итеп ясый торган кешеләр үзсез. На самом деле ценность, кадере, кыйммәте менә шул инфраструктураның ул сездә. Если вам это не надо, если вы не чувствуете, что это то, чем вы хотите заниматься и хотите использовать, и нет понимания и чувства того, что все это, бу мәктәп, спорт сарайы, ул сезнеке, менә шулай итеп сез аны тоймыйсыз икән, аның кадере икенче төрле. Ул сезнеке. Менә шул безнең алдынгылар хәрәкәтенең төп максаты да яңа буын яшьләрен менә шул хистә, шул дулкында тәрбияләү. Ничек аны эшләргә? Бу җиңел сорау түгел. Чөнки еш кына бөтен нәрсә бар, ләкин теләк юк, әйеме? Менә шунда да бары була да, шунда да катнашып була. Но никтер теге не хочется. Менә шул хисне, шул дәртне аны тәрбияләргә кирәк. Кайчан менә шул теләк бар? Әгәр дә синең бар булса фикердәшләрең, шулай бит. Кызык, шәп, бер дулкында булган дусларың. Атмосфера, класста шундай ниндер дуслык атмосферасы булганда, син мәктәпкә дә ничектер теләп барасың, шулай бит. Теге төрле түгәрәкләр булырга мөмкин. Аның тематикасы бик тә бик туры килмәсә дә, ләкин әгәр дә кешеләр әйбәт, компаниясе әйбәт булса, син анда теләп барасың, шулай бит. Бәлки шул предметны бик үк аңлап та бетермисең. Ләкин укытучысы, устазы шәп булса, син ничектер тартыласың. Менә шул алдынгылар хәрәкәтенең төп мәгънәсе ул шуннан гыйбарәт. Менә шундый мөхит булдыру. Чөнки шул мөхит тәрбияли кешене. Әйеме? Менә минем бала чакта булган бер хәлне сөйләп китәсем килә сезгә. Миңа 8-9 яшь булган чак. Парень в полном расцвете сил. Мин чирекне шәп иттереп тәмамладым. Бишлеләр генә. Все, впереди 3 месяца каникул, которые я заслужил. Әти чакыра. Улым, әйбәт, мәктәпне әйбәт тәмамладың, теге чирекне, елны, бишлеләр генә авылга кайтасың. О, рәхмәт, бәлки диңгезгә, юк, авылга, 2 айга, бәлки 2 атнага, юк, 2 айга. Кайттым. Сыер, сарык, тавык, кәҗәм. Мин шәһәрдә туып үскән егет, значит, президентыбыз әйтмешли, асфальтовый. Тимур, син асфальтовый бит. Ну, авылда булган бар, юк, булган бар, саналмый. Ну, конечно, в каникулы чем заниматься? Ну, телевизор можно посмотреть, ничего не делаешь, на улицу вышел, там футбол поиграл на бетонке. Ауылга, бірінші күнне нормально, таныштык бітмесе белән ауылда. Сыер, сарык, со всеми познакомились.
бір күнні хатта сиыр күтуіне барған едік деген. Мында рахатланып шапарқа шартлады да. Хаус қоя барра дейді. Сиырлар білән нетіп аралашып алдық. 7-ші күн ауылда. Зур бөлме, зал. Отырам, самолетиклар ясам. Кәғазда. Жаздым бір самолетик. Язам. Ертеге бір самолетке сақаш язам аны. Нені? Қанатына. Нишлерге сынбеймін, нишлерге. И запускаю как раз. Екінші самолет. Нишлерге сынбеймін, нишлерге. Нечего делать. 2. Самый несчастный человек. Сижу. Бір уақытны әтенеңіні кәші мұны көріп алды да едім. Анда барға тіләмейм, шында тіләмейм. Нечего делать. Он говорит, ну слушай, у нас же там ива растет, талуся. Ну да, ну, ива. Там, может быть, ты штаб сделаешь на дереве. Штаб? То зала на дереве. Ну, вот что-то меня брат. Ну смотри сам, хочешь, не хочешь? Я хочу. Вот здесь доски, у меня тафта, мында, квадаг бар, мында, щукеш, пожалуйста, вот, да, я сахам китте. Я минут 10, наверное, походил, не понимаю, что снусы. Почти надо штаб, я сам не понимаю. Туго съешь. Начал что-то колотить. Начал нравиться, сначала забил первый гвоздь, второй, третий, по пальцу. Ладно, никто не слышал, что я сказал в этот момент. Ну, опять да. Фаритабы, киля, ну вот лучше у меня шулай, щекучным нантутма, наностантут, на шулай. Все понял. Первый день до ночи, до поздней делал так основание у штаба. Мне помогал, конечно, я уже не помню, как будто я сам все делал. Второй день скорее бы проснуться. Уже часов с 6-7, наверное, на улице делаешь. На третий день понимаю, что я не один. В 5 метрах от меня, уже в 3 метрах от меня вот так стоят. Уже не 3, а 5. Алар шул курамна, ну, соседние дома. Это синишли сыманда, ну, там минишли. Миманда штаб ясы. А сіз штаб ясы являсыз ба? Yok. Ну, не тілдегі залайса. Ну, бізді тілейбіз. Ну, мен де ясы білмеймін, конечно. Айда қошылдылар. В итоге у нас 7-8 человек. Как штык в 7 утра. Каждое утро построение. Распределяем работу. И так вот за, ну, примерно дней 10 мы построили штаб. Ну, на дереве. Так стоим на него, смотрим. Там еще такая дом на территории моего штаба. И потихоньку какое-то другое чувство и ощущение начало появляться по отношению ко всей деревне. Аллах арата бітінлейтін шехиз. Ол менің штаб қана түгіл, йырт қана түгіл, но менің аула. 2 месяца просто пролетели пули. Просто промчались. Год проходит, май месяц, я уже трясусь. Нәрсе болды. И там Аллах қашан қайтамыз дейді. Нәрсе. Ну, мы думали, бәлки они өлән қойдыр сені. Лагерьға ма, мен жоқ, Аллах қайтасын керек. Аллах қайтасын керек, деңгіз де керек, мен бір нәрсе керек, мен нәрсе не істейсің. Анда біздің штаб, анда біздің команда, достарыбыз, бір күнні Аллах қайтқаш, Мансур, зараза. Через 2 улицы тоже построил штаб. Это был наш единственный штаб вообще, да. Хай Мансур накладывал. Я не знаю, да. Если это прокачусь просто туда и обратно, ну просто мимо проеду штаба, посмотрю. Круто, да? Просто краем глаза. Зеленый цвет покрасил. Такой мощный матурштаб, пряный, яшер, изумруд. Там Фаритабай, нәрсе краска бар ма? Нәрсе краска. Ну, штаб боюсь.
Нинди краска. Любой, только яшил болмасын. В итоге покрасили краску. Потом хотели сделать так, чтобы наш штаб был лучше. Веревочную лестницу сделали, по которой можно подняться. Мансур, зараза, сделал тоже за нами, повторил веревочную лестницу. В итоге мы с ним подружились. И каждый из нас начал, ну, такой какой-то, у кого будет лучше и красивее. Проходит 25 лет. Я чуть подрос. Мои товарищи чуть подросли. Каждый из нас в своем направлении развивается. Спустя 25 лет в этой деревне мы построили молодежный центр на 3500 квадратных метров из заброшенной школы, без копейки, без рубля бюджетных денег, объединившись с теми, кто родом из этой деревни. Там есть люди успешные, очень состоятельные, и сделали там молодежный центр. Сарят Батыр деген яшьләр үзәген булдырдык, беләсезме? Менә деген. Ник шул авылда? Әлбәттә, бу минем әтиемнең туган авылы. Әлбәттә, тамырлар шунда. Әлбәттә, шул. Ләкин менә мәхәббәт, якынлык хисе шул авылга карата. Ул менә шул штаб аша булдырылды. Кем миңа булышты? Фәрит абый. Ул мине укытмады, ничек штаб ясарга. Ул менә шундый штабны төзеп бирмәде миңа. Әгәр дә ул төзегән булса, совсем другие были чувства. Согласитесь? Ну как было? Он миңа төзеп, мә, уйна шул штабта. Ну, да, было бы красиво, но было бы не по-настоящему. Как он меня сделал так, чтобы я этот штаб построил? Ул бит миңа лекция укымады. Как невзначай. Какие штаб тезешься? А если было бы по-другому? Если бы он мне поставил бы парту, стол, сказал, так, күрше егетләрне шақыр, юк, урамда уйнамасыннар, мында утыртабыз, мен сезгә лекция укыйм, штаб түзү буенча лекция укыйм. И вот так бы меня вдохновлял бы на штаб. Я бы хотел его сделать. Нет. Это очень тонко. Он даже, это вообще была его идея, но это стала идея моей личной. Она у меня проросла, и я заразил этой идеей башка малайларна, я их не уговаривал. Я не говорю, нам надо штаб построить, пожалуйста, пойдемте. Неге шақып там йортларга. Письма не рассылал. Пожалуйста, кто-нибудь, придите в штаб. Я просто, как сумасшедший, делал любимое дело, и в какой-то момент другие начали подтягиваться. Меня алдынгылар хәрәкәте, это про это. Про то, когда һәр мәктәптә, һәр колледжда, яшүсмер клубы булсын ул, яшьләр үзәкләре булсын ул. Сез үз штабыгызны булдырасыз. Это ваш штаб. Это ваша команда. Да, там есть Фәрит абый, как мой дядя там. Алсу апа булсын ул. Кем? Тәҗрибәле остаз. Ләкин ул сезнең урынына түгел, ул сезгә булыша, менә шул штабны булдырырга. Ул сез эшләгән эшләр, проектлар, чаралар булырга тиеш. Кайда сез зритель булып түгел, оештыручы булып катнашасыз. Һәм мәктәпнең әйтик бар календарь планы. Анда чаралар бар. Ләкин бу чаралар, алар сезнеке, сез анда катнашканга күрә түгел, алар сез аларны оештырганга күрә булырга тиеш. Аның өчен әлбәттә команда булырга тиеш. Аның өчен без өйрәнергә тиеш. Һәм анда кешеләрне тартырга кирәк түгел. Әйдә, все, давай, обязательно все футболки те сняли, эти футболки надеваем, мы сейчас движение первых. Нет, не надо никого создавать. Просто те, кто созрели, подключаются, попробуют, как это вкусно самим это делать. И потихоньку наставит много. 10 тысяч, 20, 100 тысяч человек. Сіз қатнаштығыз алға форумда, ме? Ну нәрсе ашадыңыз сізге? Неше болды анда? Шәп болды. Ник шулай келіп шықты? Әлбәттә, анда шаралары да әйбәт болды. Теге матур декорациялар да болды, ме? Кеше саны 1000 кеше болды. Ләкин аны тәме шул шарага башта әзерләнүдә булды, ме? Аннары чыгыш алдында
дулкынлану. Күбегез, әлбәттә, менә шундый командада әле чыгыш ясаганы булмады. Ләкин әзерләнгәндә нинди тәм булды. Аннары катнашкач, аннары менә аңлагач сез үзегезне түгел, когда пришло понимание, что в этом зале 1200 со всех районов вот такие команды. Вот сейчас у вас в районе есть штаб районного уровня. Это вы. Менә әгәр дә сезгә ничектер теге җылы килә икән менә шул идеядан башкалар, әйеме сез бөтенегезне, мин бөтенегезне чакырам. Кушылыгыз менә бер командага. Хәзер вакытта кемдер үзен тапкан инде. Кемдер тапты үзен юнар менә, әйеме? Андылар бармы? Кемдер юит белән кызыксына. Төрле оешмалар бар. Ләкин бу оешма, бу сборная. Не то, что все остальное не надо, все надо. Но надо объединяться. Это сборная команда молодежи республики и страны. Если можно, короткий ролик включите, пожалуйста, вот после этого слайда, который из хоккея, отрывок из фильма «Легенда 17». Как вот те ребята, которые строили со мной штаб, и я. Я сидел, ништяга сомнения, ништяга. Но внутри меня появилась идея, которую посеяли. Я стал увлечен этой идеей. Понимаете? В этом идея. И история, то, что мы сами это придумывали, делали, как нам хочется. У меня был юнаришляр. Образование и знания, наука и технологии, труд, профессия, свое дело, культура и искусство, добровольчество, патриотизм, историческая память, спорт, здоровый образ жизни, медиакоммуникации, дипломатия даже и международные отношения, экология, охрана природы, туризм и путешествия. Хам республика, да, безнем он еще юнариш бар. Родной язык, национальная культура и традиции. Чөнки без патриот дип әйтәбез икән, родина дип әйтәбез икән, родина сүзенең тамыры нинди? Род, әйеме? Менә илебезгә мәхәббәт ул әлбәттә тамырлардан башлана. Башта тамырларны белергә кирәк, туган телне белергә кирәк. Аннары менә мәктәпкә, районга, авылга һәм шуннан башлана илгә карата мөнәсәбәтең. Чөнки син үзеңнең тамырларың белән бәйләнешен тоясың. Һәм аннары киләчәк белән. Ләкин анда булган проектлар, алар сезнеке булырга тиеш. Сезгә үзегезгә кызык булырга тиеш анда катнашырга. Менә әйтик, спорт буенча. Иннополиста очрашканда миңа нәрсә нинди сорау бирделәр? Киберспорт буламы? Шундый сорау миңа бирделәр яшьләр. Кем киберспорт белән шөгыльләнә? Видео уеннар, Counter-Strike, танки, Дота, bir кеше. Алдыйсыз ахырсыз. Ну ничек бар шулай әйтегез. Честно и искренне. Это правило. Это взаимно должно быть. Никто не играет в Counter-Strike, кроме меня. О, отлично, bir кеше. Менә исемең ничек? Рамис? Газиз. Газиз. Алайса синең өчен мәгълүмат. Менә Иннополиста миңа неләр буенча, киберспорт буенча сорау бирделәр. Ну, потому что по спорту мы будем обязательно, и сейчас много чего есть, школьные лиги, и мы что решили? Ну, мы же не популисты. Кому популист? Кто делает, лишь бы другим понравилось, да? Мы все-таки про ценности, про здоровый образ жизни. Ну, Вазис, ты же понимаешь, что если слишком много, ну, условно, 5 часов в день играть в компьютерные игры, от этого плохо зрению глазам, правильно? Мы тоже это понимаем. Но в то же время я понимаю, что там сотни тысяч человек молодежи, которые уже там. Это аудитория, с которой пока мы не работаем, а надо бы. И на следующий год в Казани пройдет чемпионат мира, игры будущего. И мы решили, что сделать. Что такое игры будущего? Кем бля? Фиджитал, кем бля? Білмейсіз ме? Идея какая? Например, FIFA ойнаған бар ма сенен? Сен де, демек, қызықсынасың. А то, ғазиз гына. Менің де ойнаған бар. Вообще сенің яшьтер постоянно зависал. Идея какая? Что такое фиджитал спорт? Это когда ты играешь, например, один тайм с командой со своей в формате видеоигры, а потом этой же командой против другой выходишь играть на спортивное поле, футбол. Или один период ты играешь в Counter-Strike, а потом лазертаг или пейнтбол. И побеждает тот, кто и там хорош, и здесь хорош. Поэтому идея такая,
со следующего года учебного запустить в школах, в районах вот такую лигу игр будущего в формате фиджитал, для того, чтобы те, кто увлекаются компьютерные вещи, чтобы их подтягивать и вытягивать, и чтобы они проявляли себя на спорте, чтобы во всех отношениях быть гармоничным. Понимаешь, по-разному. Это не я придумал. Это предложили также меня сезнен кебек, балалар, яшьләр бер очрашуда. Шуңа күрә без ахар эшләргә уйладык. Икенче әйбер, икенче юнәлеш. Менә иҗат буенча без күбрәк театрга, ничектер кызыксыну хисен уятмакчы булдык. Театральные студии, которые могли бы формироваться, развиваться, чтобы был одни школы, в другие ездили. Нет большого, хорошего именно театрального фестиваля. И на это есть запрос. Мне что написали в Телеграме? Тимур абый аңлашылды, әйбәт, җыр, бию, конечно. Но анда әйберләр бар бит инде. Ну, театр булмаса да, менә традиционный, ә нинди сезгә әйбер кирәк дип сорый. Ну, аниме. Ну, в общем, аниме-фест булачак. И там будет и кавер-дэнс, и кей-поп, и косплей, но не только традиционные восточные, японские, корейские, но аниме, татарща, идыгей, блин. Помимо Наруто, Шурели. В общем, так, чтобы те вещи, которые вас увлекают, чтобы через это увлечение накладывать и привлекать интерес к тому, что есть у нас в наших корнях. Бездә булган кыйммәтләр. Ләкин әлбәттә, сезне кызыксындырган әйберләрне истә тотып, һәм сезнең белән бергә аны оештырып. Килештекме?